Хәерле иртә безне карап баручы мөхтәрәм милләттәшләр. Тапшыруыбызны башлыйбыз һәм экраннар алдына үзенең 70 яшьлек юбилеен каршы алучы хөрмәтле якташыбыз Мамадалиев Али Нурали улын чакырып алабыз. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Гөлшат Хамза кызы, уллары Ринат, Илдар һәм Рөстәм, киленнәре Кристина, Гөлсинә һәм Мадина, оныклары Дамир, Эмиль, Динара һәм Дания котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Якын кешебез Пенза өлкәсе Кузнецк районының Кече Труев авылында якты дөньяга аваз сала. 8 еллык мәктәпне тәмамлап шофер һөнәрен үзләштерә. Аннары армия сафларына алынып, намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп кайта. 1977 елны гомерлек мәхәббәте Зарипова Гөлшат Хамза кызын очратып матур гаиләләрен коралар. Әкияттәге сыман үзләренең гомер юлында алар бар авырлыкларны да бергә җиңә килеп, менә инде 45 ел иңне иңгә куеп матур атлыйлар. Шул дәвердә чын ир атларга тиешле булган бар вазифасын да үти ала ул. Өен булдырды, агачны утыртты, өстәвенә берсеннән-берсе батыр булган уллары Ринат, Илдар һәм Рөстәмне бу дөньяга тудырдылар. Бар да алар үз гаиләләрен булдырып, бүгенге көндә әби бабайга иң олы байлыклары булган 4 татлы оныкларын Дамир, Динара, Дания һәм Эмильне бүләк иттеләр. Гомере әйтергә кирәк, безнең кадерле кешебезнең намуслы хезмәттә узды. Озак еллар ул автобус, аннары КамАЗ йөртүче булып, соңыннан тимер юлда да эшләргә өлгерде. Кайда гына хезмәт куймасын, бар җирдә дә ул хөрмәт ителде. Күп төрле рәхмәт хатлары һәм почет грамоталары аның намуслы хезмәтенә бәяләү буларак тора. Бүгенге көндә лаеклы ялда ул. Әткәй бик матур картлык кичерә. Мәчет карты буларак бер генә намазын калдырмыйча гыйбадәтле гомер сөрә. Әтиебезгә 70 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 70 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың, оныкларың исә яратышып бабай дияләр. Җәйләр саен синең яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син ашыктырып, зинһар картайма. Шул фырсаттан кадерле әткәй белән әнкәйгә дә туй бәйрәмнәре уңаеннан теләкләр юллар идек. Безнең кадерлеләребез, сезне чын күңелебездән гомер бәйрәмегез, сапфир туегыз белән котлыйбыз. Авыр мизгелләрдә дә сез бер-берегезгә кирәк, терәк булып, кайгысында да, шатлыгында да уртаклашып, матур, күркәм гомер кичерәсез. Һәр вакыт тормыштан, хезмәттән тәм табып яшисез. Иңне иңгә куеп, хәләл көч белән матур тормыш корып, 3 бала үстереп, аларны олы тормыш юлына озаттыгыз. Авырлыклар килгәндә дә бер-берегезне югалтмагансыз. Төпле нигезле, ышанычлы гаилә учагында балаларыгыз, оныкларыгыз, туганнарыгыз белән матур итеп гомер итәсез. Ходай сезне саулыктан айырмасын, мул, имин тормышта пар канатлар булып озын гомер итәргә язсын. Сез булганда гына өйләребез ямьле, сыйларыбыз тәмле, рәхмәт сезгә барысы өчендә. 45 ел иңне иңгә куеп, бергә тартып тормыш арбасын, бер-берегезне сөеп, безгә үрнәк булып, һәр чак туры юлдан барасыз. Гадел дәсез, мәрхәмәтле дәсез, безгә сезнең белән бик рәхәт, әти-әни, барысы өчен сезгә әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Кадерле Али Нуралиевич, олы юбилеегыз котлы булсын, бәхетләргә төренеп, матур гомер кичерегез. Seni күреп исем китте болашакта үскәндә. Әйт алмадым яратам дип тәүге тапкыр үпкәндә. Сүз
Куйыштык айрылмаска авыр диеп көткәндә. Беркемгә дә бирмәмен дип вәгъдә бирдем киткәндә. Йөрәгемдә урын алды мәңгелеккә мәхәббәт. Яңгыр булып яусын сиңа сөю өчен гел рәхмәт. Бик еракта уфукларда калды олы сөюләр. Әлдә истә син минеке, мин синеке диюләр. Синдә миндә икебездә насип булган бу тәнгә. Яздым икән гомерләрне үкенепләр үтәргә. Гел бер сорау кабатлана үзәкләрне өзгәләп. Нигә булган бәхетләрне сакламадык бергәләп. Йөрәгемдә урын алды мәңгелеккә мәхәббәт. Яңгыр булып яусын сиңа сөю өчен гел рәхмәт. Бик еракта уфукларда калды олы сөюләр. Әлдә истә син минеке, мин синеке диюләр. Үтә гомер үтә шулай бер күрергә тилмереп. Яшьлегемә кайтыр идем томырылып йөгереп. Керсез яшьлек мәхәббәтен онытып буламысың? Уйлап таугы сөюләрне күңелләр туямысың? Йөрәгемдә урын алды мәңгелеккә мәхәббәт. Яңгыр булып яусын сиңа сөю өчен гел рәхмәт. Бик еракта уфукларда калды олы сөюләр. Әлдә истә син минеке, мин синеке диюләр. Йөрәгемдә урын алды мәңгелеккә мәхәббәт. Яңгыр булып яусын сиңа сөю өчен гел рәхмәт. Бик еракта уфукларда калды олы сөюләр. Әлдә истә син минеке, мин синеке диюләр. Бик еракта уфукларда калды олы сөюләр. Әлдә истә син минеке, мин синеке диюләр. Али Нурали улы Мамадалиевны матур юбилее белән ихластан алга таба кыдасы Ринат, кыдагысы Әлфия, карт кыдагысы Фатыма да кытлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Яшәү ифрат та кызык нәрсә. Хай, кешегә гомернең аз бирелүләре.
Өлкәнәя төшкәч, кеше бу хакта күбрәк уйлана икән ул. Яшәү вакыты шикләнгән саен, адам баласына һәр туган якты көн зур бүләк, зур бәйрәм кебек тоела. Һәр нәрсәдә бәхет күрә ул. Кояш чыга — бәхет, ай калка — бәхет, еллар матур килә. Моннан да зур бәхет юктыр өлкәннәр өчен. Шушы фикер тормыш ыгы-зыгысыннан, аның көндәлек ыбыр-чыбырыннан өстенрәк, югарырак торырга өйрәтәдер адам баласын. Шунлыктан мөмкин кадәр изгелек кылып каласы килә аның. Безнең кадерле кодабыз да үз гомеренең бер генә көнендә бушка уздырмаска тырышып яши. Үзе сыман батыр, акыллы, тәүфыйклы, эш сөючән, олы күңелле уллар үстереп ул алар арасында балкып утыра. Барча якыннары өчен олы үрнәк өлгесе булган кодабызга сыкланып туя алмыйбыз. Ул гел хәрәкәттә бәрәкәт дип актив тормыш алып бара. Якыныбызны шушы бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Аңа ныклы сәламәтлек, гаилә бәхете, тигезлек белән балаларның, оныкларның игелеген күреп, озын гомер итүен телибез. Һәр туар көнгә шатланып, дөнья мәшәкатьләренә артык борчылмыйча, булганына шөкер итеп, иман байлыгы, күңел күтәренкелеге белән яшәргә язсын. Янәшәңдә һәр вакыт яраткан тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың, туганнарың, дусларың булсын. Рәхмәт кода, безне һәр чак кайгыртып, ярдәм итеп, аңлап яшәвең өчен. Без сине хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Табигатьнең матур аенда тугангамы, күңелеңдә һәр чак изгелек. Кылган яхшылыгың кире кайтып күрсәң иде үзең игелек. Гомерең матур үссен кода, кайгы-хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын, күзләреңнең нуры сүнмәсен. Пар канатлы, бәхет нуры юлдаш булсын, мәхәббәтең мәңге сүнмәсен. Кояш кебек балкып яшә, күңел гөлең мәңге шиңмәсен. Котлы булсын туган көнең, күңелеңдә өмет сүнмәсен. Бәхетле бул, синең бәхетеңә бер кайчан да күзләр теймәсен. Шат, йылмайган нурлы йөзеңнән өмет чаткылары сүнмәсен. Бу юбилей әле тагын бер баскыч биеклеккә барган юлларда. Сәламәтлек, бәхет һәм уңышлар юлдаш булсын бик күп елларга. Хөрмәтле Али Нуралиевич, юбилеегез мөбарәк булсын. Алда да бәхетле булып гомер кичерегез. Чираттагы җыр кабат сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Bulutlarga tasma uristirli yaşın, bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tizel olmaz erinip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuvatsa da bulutlarını, bulmaz indi elekgidey жылытқаны. Tuğan жандар tuğanlıklı yuğaltmasın, tuğan barda yatlar kilip yuvatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek, şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara, sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.
Яшын хаман bulutlarını күзеләп йөри. Bulutlarını рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен измәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бу биксирәк кан группасы. Бүгенгә бездә ул юк. Миндә бар. Без туганнар. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга.